Чираттагы котлау сәламебезне без ерак Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур 45 яшьлек юбилейлы туган көнен Әлфия Шәүкәт кызы Гатина каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әти-әнисе Шәүкәт Адельшевич һәм Фирүзә Ибрагимовна, тормыш иптәше Сагит, улы Илдар, сеңлесе Зөлфия, тормыш иптәше Евгений, балалары Илья һәм Камилла, энесе Наил, тормыш иптәше Наилә, балалары Самира һәм Элина, кайнанасы Наҗия Гафетдиновна котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Әлеге теләкләргә шулай ук Ашировлар, Талиповлар, Юльчиевлар, Хасяновлар, Юнусовлар, Юмангуловлар, Байбиковлар барчасы да бала оныклары белән бик теләп кушылалар. 1976 елның 24 августында Яңа Терешка авылының абруйлы гаиләсе Юнусовлар, Шәүкәт Адельшаулы һәм Фирүзә Ибрагим кызының татлы алмалары, беренче сөекле кызлары Әлфияләре дөньяга аваз салган. Алма алмагаштан ерак төшми дигәндә, ул да әнисен кабатлап укытучы һөнәрен сайлап алып, гомерен балалар тәрбияләү, укытуга багышлап, Самара шәһәрендә бүгенге көндә директор урынбасары булып мәктәптә эшли. Иҗади рухлы бала укыту юнәлешендә музыка укытучысы булып сайлый. 1995 елны кызыл диплом белән музыкаль училищены тәмамлаган Сандугаш хәзер инде югары категорияле белгеч буларак эшендә хөрмәт ителгән шәхес. Ә хезмәт юлын ул Урта Терешка авылы урта мәктәбендә музыка укытучысы буларак башлап җибәрә. Балалар да аны бик яратып кабул итәләр. Иҗат белән янган сәләтле кеше буларак ул ялкын вокаль ансамблен барлыкка китерә. Төрле иҗади вокаль хор түгәрәкләре оештыра һәм нәтиҗә буларак аның укучылары төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә лаеклы урыннар алуга ирешәләр. 1996 елны үзе дә ул Сембер җыры өлкә бәйгесендә катнашып, лаеклы 2нче урынга тап була. Тик тормас җанлы балабыз югары белем алырга да өлгерә. Ул да булса, Ульяновск дәүләт педагогия университетында рус теле һәм әдәбияты факультетын бетерә. Гаиләсендә дә ул яраткан тормыш иптәше Сагит өчен бар яшәү мәгънәсенә әверелде. Татулыкта улларын Илдарны тәрбияләп үстереп, чын әни исеменә дә лаек булды. Сәләтле бала кечкенәдән үк бик җырларга, биергә яратты. Бүген дә ул олы гаиләнең иң яратылган баласы да, апасы да, сеңлесе булып та яшәп килә. Анардан башка бер генә дә мәҗлесләрдә узмый. Әйтергә кирәк, параллель рәвештә ул төрле юбилей, туйлар оештырып үткәреп, алып баручы буларак эшли. Балам, багалмам, күз нурым, йөрәгем парәсе дип бушка гына җырларда җырланмый. Без дә үзәгебезне үзгән сөенечебез, алтын алмадай кызыбыз Әлфияне шулай назлап атыйбыз. Шөкер Аллага, тормышлары, гаиләләре күз тидермәек, сокланып туя алмаслык. Кудагыебыздан бары рәхмәт сүзләре ишетү дә күңелебезне җылыта. Безнең ышанычларыбызны аклаганың өчен, бер дә йөзебезгә кызыллык китерми яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа, кызым. Киләчәктә дә Раббым үзе сезгә бу тормышта җиңеллеген биреп яшәтсен. Балагызны чын кеше итеп тәрбияләп үстерергә язсын. Онытма, синең авыр чагыңда да, шатлыгыңны бүлешергә дә якын кешеләрең һәр чак яныңда булырлар. Алтыннан да алтынрак, иң сөекле кызыбыз. Бүген туган көнең белән чын йөрәктән котлыйбыз. Теләгебез бер сиңа ул, безнең бәхеттә яшә. Яшеннәрдә җитез булып бу тормышта син яшнә. Безгә ешрак кунакка сез кайтыгыз, балаларым. Кызарып өлгереп җиткән иң татлы алмаларым. Тагышыңны ишетсәм дә күңелем рәхәтләнә. Йөзләреңне күрә алсам җаннарым ләззәтләнә. Саулыгың нык кырыш булсын, ташсын бәхетең, балам. Котлап туган көнең белән битеңнән үбеп калам. Кадерле Әлфия Шәүкәтовна, туган якларыгыздан искән җил сезне сөеп, назлап, башларыгыздан сыйпасын. Әле яңгыраячак җыр күңелегезне аеруча бәхеткә күмсен.